и туган тел, и матур тел. Әкәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә беләм. Син туган тел аркылы. Син элек бу тел белән. Әнкәм бишектә көләгән. Оннары тыннар буе. Әкәм хикаян сөйләгән. И туган тел һәр вакытта. Язмын белән синең. Кичкенәдән аңлашылган. Саклыгын, кайгың мине. Туган тел, синдә булган имәлек кылган дәһам. Калакага дип син һәм әкәм җанны